қатын қыз. Ләкин біраз ғына өзге. Бүтін ұйым, хисім, көшіп бара сөзге. Сөзлерде шоғыла тұрмышқа қорашым. Сөзім білән бәйлейім, көңілім ярасым. Сөзлер итіп тізем дүния түгіренуін, қойғы шотлықларына үйрекінің әргірін. Ғүмір елған болып, сөз тізмесі оға. Мені аңлар жанына, сөзім ізілеп дауа. Қайырлы күн, қадірлі қонақтар, мұхтарам қаламдашылар, қадірлі оқушыларымыз есенбісіз. Міне бүгінге матур бір мезгілде біз янаден шәһәріміздің өзек кітапханасында. Бізде бүгін әдеби кешеміздің қонағы Татарстанның от қазанған мәдениет қызметкері, Шекспир исеміндегі премия лауреаты, Татарстан жазушылар бірлігі ағзасы, қызмет ветераны Зулайха Мұхитқызы Минхажева. Зулайха Мұхитқызы Минхажева 1955 жылда елінің 9 апрелінде Татарстан Республикасының Баулы районы Салих ауылында туа. Ауылда 4 сынып, оннан көрші ауылларда 2 ауылда оқып, 10 білім, орта білім ала. Мектепте оққан жылларда оқи ойынды шиғыр сөйлерге, жырларға yorada. Бик көп район көлемінде өткерілген конкурсларының ол лауреаты да була. Оның қиялы ұшушы болу. Міне ұшушы болу тілегі оны Қозанға ұшушылар әзірле тұрған техникумға алып келе. Ләкин тұрмышқа ұшылып бола. Ол кері туған яғына қайда. Қаманда 8 ай фермада қызмет қоя. Ләкин оның міне көңіліндегі болған хислері жырмон көңілінен міне халыққа тарала. Ол көрші ауылда Қоразирек ауылында клуб мүдір етіп, өзінің қызмет жолын давам еді. Ләкин тұрыш, ішшен, ижатқа тортылып ешеген қызымызны жоғары білім аласы келе. Міне шушы тілегі оны Қозан дәулет институтына алып келе. Қозан дәулет мәдениет институтының режиссер факультетін тамамлаған еш білгіш өзінің қызмет жолын Мүслим районында башлап жүреді. Енді 1979 жылда Зулайха Мұхитқызы Шоулы қаласына келеді. Мәңінде екінші бір яңа тұрмыш, үрлі алу тұрмышында. Ол Мансур Кашапов үлен бірлікте әдәби түбәрәк еліштіра. Оның жетекшісі бола. Енді олар бик көп спектакльлер қойылы. Хамда шушы спектакльлер білен қойылардағы шығыш жасарға тұры келмей. Ол Башқұртстан, Оренбург, Шилебе бик көп жерлерде оларының таушы, олар қойған спектакльлер ойнала. Зулайха Мұхитқызы бүгінгі күнде енді 10-ден артық китаплар авторы. Йылдызлар оға оралып, жиллер шақыран, урман фасыллары, ғата бабай әкиетлері, сказки деді гаты, әтәшінге қышқыры әйе сонап кетсен олар шынап та 10-ден артық. Зулайханың міне бірінші шиғри жиынтығы Камаз нәшриятында 1996 жылда дүния көре. Ол Йылдызлар оға оралып дейсіндені. Бұл китапқа кіріш сөзіне біздің көрнеклі шағиребіз Айдар Абайхалин жаза. Ол бұлай дейді. Тыштан ғына камерный болып көрінген Зулайхабыз өз ижадында шын дәрежеде іштимағи, зор яңғырашқа ие болған фикір иесі. Оны дейін милләт, дәулет кіші язмышы ифрат дәрежеде бұршын. Өзі үшін өне язған кішіге бұл қорғалған темалар бик неге керек болар екен. Оның вампир консулы, Татарстан президентін сойлағанда һәм башқа шиғырлары Зулайханың татар патриотизмының
ең юғары дулқынында яшәгәнен раслый ул. Берсеннән-берсе мавыктыргыч, серле илгә алып кайта Золай апа үзенең шигырьләрендә. Менә бер серле ил, инде ул барыбыз да белгән, балачак иле. Менә ул балачак иленә безне ничекләр итеп дәшә. Тыңлагыз әле. Серле ил. Бар дөньяда бер серле ил. Анда гел яз, гөл чәчәкләр, гел чәчәктә, күкләр ояз. Фирүзәдәй зәңгәр күлләр, көзге кебек, җәнле кошлар сөйләшәләр күрсәң килеп. Балык, кошлар, йырткыч җанвар барысы да якын дуслар кебек яши җирдә, суда. Гел яхшылык, гел изгелек, гел мәхәббәт, ачу нәфрәт, дошманлык юк, шундый рәхәт. Бар дөньяда бер серле ил, ул балачак. Барсын ташлап, шунда кайтам, мин дә качак. Серле илгә балачакка юл сорама. Күңелең изге булса таба, кил соңлама юл безгә. Менә чынлап та әле безнең инде яшебез күптән балачактан үтсә дә, ләкин менә шушы балачак иленнән, балачак дөньясыннан бер дә китәсебез килми. Инде ул менә булай ди тагын берсендә. Шатланам һәр туган көнгә, сокланам һәр җырлы җанга. Дусларым булганга шатланам, һәр яңа мизгелдән ям табам. Ай, кояш, йолдыздан көч алам. Уйланам, моңланам, сызланам. Димәк мин исәнмен, яшимен һәм янам ди. Чынлап та шулай яшәргә, яшнәргә, әле исән булырга насыйп булсын диясе килә. Кадерле дуслар, менә бүген бездә каләмдәше, безнең күренекле шагыйребез, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Галиәхмәт Шаһи кунакта. Галиәхмәт абый, безнең кунагыбызга сезнең дә әйтер сүзләрегез бар. Рәхим итегез әле. Мин хакыйкыйлы тәфсирдә үзем әйтергә шигырьләрне анализ итсәм дип уйлаган идем. Без менің де Зөләйха турында bir сәфәр түкітем. Biz Зөләйха белән аның мәдәният бүлегендә эшләгән чагыннан бирле таныш. Хәтерләсәгез, biz анда чыгышлар ясап, бүләкләр алып кайта торган идек. Минем bir дәресендә булган бар. Менә балачак дип әйтелде. Изим китеп, балаларның күңелләренә ачкыч таба белгән Мухаммед дип сыйфанып кайткан идем. Аның иҗаты күп калды, күп кенә җырлары да бик күп. Безнең менә күренекле җырчылар аның җырларга дип килгән икән. Бу үзе шушы fikirler rastlıydı arada. Biz hemen 50 yaşındaki bir konsertinde bulgan idim. Sebebi konsertine onun zırlarına eşittirgen idim. Üzerine zırlarına eşittirgen idim. Gelecekte da icap edip, motor edip, balalarını koңгелен көріп, балаларының koңгелен көріп, яшәргә, иҗат итәргә язсын. Бәхетле бул. Барлык изге теләкләрен сезгә кабул итеп алам. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Кадерле дуслар, менә заманалар үзгәргән чорга туры килде безнең бугай. Халкыбызның үзаңы уяна башлаган дәврдә менә безнең Зөләйха Мөхит кызы бик күп еллар чаллы мәдәният бүлегендә эшләде. Менә сез шәһәребездә беренчеләрдән булып милли гореф-гадәтләрне кайтару эшенә алындыгыз. Сезнең тырышлык белән шәһәребездә Сабан туйлары оештырылды. Ул Сабан туй, Нәүрүз бәйрәмнәре, Мардуган бәйрәмнәре, әле сез генә уйлап чыгарган дип әйтсәм дә ялгышмамдыр. Менә Чәкчәк бәйрәме, Каз өмәләре белән барысы да сезнең тырышлык, сезнең осталык белән үтте. Һәрбер кичәгә ул үзегез сценарий язып,
Her bir beylemde bakışlangan şiirlerinizni yazу çınap da bugünde өзіңіздің тағы bir талантыңызна ikinci yoqtan da oşa. Endi bugünkü günde de bizim her bir kişilerimiz Зөлйха Мұхитовна şiirinden başka, hem onun da jırlarından başka bugünkü günde utmi деп aytasım келет. Mine bugün bizde Kumak'ta bizning shaharimizning ko'rnikli jırşısı İnzile Salimova. Rahim etib İnzile'ye sözünü bergan. Aylar İnzile. Züleyxa apalava tekmuşlar. Birgeşlerge yazsın. Birgeşlerge yazsın, sağ selamet bol. Matır jır şiirleri alalım sizden. Zülfiye Cihan Kiyi, Züleyxa apanın meni yarattır jırlı tıranjırı. Min Sineke. Canım barına Sineke Seni hakta yüreğimine Her tibişi Gönlümde yürüten mazlak isimine Kendimde canım barında Sineke Gönlümde yürüten mazlak isimine Kendimde canım barında Sineke Jiller Şokran degan kitabı 2005 yılda Tatariston kitap nashriyatida yapılgan. Onga kirish so'zni bizim shaharimizda yashab ijod etuvchi Rashid To'g'ri Bashar yozadi. U bulaydi. U Züleyxa Hajimning so'zlari bilan boshlab jiberadi. Har baxtli mezgil uchun nidir to'larga kerak. Ojmoqqa kiruv uchunda keng deganda hech yo'g'inda boshqa ularga kerak. Şiir sevişlerini uyga solgan bu şiiri yollarının avtori Züleyxa Hajima. Şiiri komillikka erishishinin eng büyük noktası his ham fikr tengalligi. Xalqining iriksizligi jonin irnida aylanib, bag'rin kuydiradi. Shiq bishmoqdan ey totarim, tushir belta yoqangni, ko'tar boshing miskin deyib, boshqa hech kim kimsitmesin totarını deyip şan suğa ol. Şairlerinin zulgılığı da şunda şu.
халкым дип, милләтем дип, дөрле януда. Зөләйха да яна, Зөләйха да уйда. Чөнки һәр бәхетле мизгел өчен нидер түләргә кирәк. Дөрес. Әйе, чынлап та түләп яшибез шушы матур дөньяларда. Менә шушы матур, серле матурлыкны ул безнең күрә белә. Серле матурлык дигән бер шигырь дә урын китапта. Көмеш нурга төренгән төн, көмешкә манчылган ай. Әйлән-бәйлән уйный әнә, ул ак каеннар бугай. Әкият серле булсын диеп, сайрый җырчы сандугач. Ялгыш сизмидер төн үзен, шундый сердәше булгач. Ни каеннар кәүсәсеннән көмеш тамчылар тама, җәй яңа башланды әле. Үтәчәген уйлама, көмеш нурлы күз яшьләрен түкмә каен елама. Серле матурлык бар бүген, илаһи бу дөньяда. Әйе, шушы серле матурлыкны һәр даим тоеп, һәр даим илһамланып яшибезнең шагыйрәбез Кайтаваз. Тауларда йөрткән, туңдырма эреткән, туңдырган, эреткән, соңлый ул. Әйт әле Кайтаваз, бәрелә сугыла, эндәшә Кайтаваз. Яз, наз, аз ди. Әйе, ул дуслары белән бәхетле. Чынлап та, аның һәр даим, гомумән, Зөләйха апаның дошманнары юктыр. Аның һәр җирдә дус, ул һәр җирдә кеше белән ул бик тиз аралашучан. Аның менә бер дусларга багышланган шигыре дә бар. Кем нәрсә белән саныйдыр гомернең агышларын, мин дусларым белән саныйм. Дусларым, танышларым орта бара, орткан сайын гомеремнең юллары. Шуңа бер дә кызганмыйм мин бу яшәгән елларны. Һәр туганга, һәр дуска йөрәк җылым түләнгән дусларым күп. Димәк, җиргә мин дә юкка килмәгән. Чынлап та, бу безнең һәр беребезгә лейтмотив булырлык сүзләр. Чынлап та, без бит дөньяга юкка гына тикмәгәннән килмәгәнбез. Зөләйха апа бик тә бәхетле шагыйрә дип әйтәсем килә. Чөнки ул балалар өчен дә иҗат итә, һәм дә өлкәннәр өчен дә иҗат итә. Ул шигырьләр генә иҗат итеп калмый, ул проза, ул сәхнә әсәрләре иҗат итә. Аның бик күп сәхнә әсәрләре, Чаллы, Оренбург, спектакльләрендә, театрларда куелып спектакль булып та чыктылар. Зөләйха апа, менә шушы урында мин сезгә бер-ике сорау биреп үтәсем килә. Менә сез бик тә кызыклы, бик тә күп таләп итә торган һөнәр иясе. Менә бу һөнәр иясенә кем дә булса этәрде микән сезне? Сезнең язмышыгызмы? Үзегез сайлаган язмыш микән бу? Минем тормышымның башы шуннан башлангандыр. Әтием белән әнием минем танышканнар, әтием белән әнием сәхнәдә танышканнар. Ике укытучы, икесе ике яктан август конференциясына районга җыелган, бер атнага җыела торган булганнар, һәм шул бер атна эчендә алар спектакль куйганнар. Хәлил белән Галия Бану Тим гармонда уйнагач аны Хәлил итеп куйганнар, әнием Галия Бануны уйнаган. Шуннан танышып китеп шулай өйләнешкәннәр алар. Укытучылар авылда бит инде ул агитаторда, алар артистта спектакльләр куеп, без шунда сәхнә артында йөридек, алар спектакль куйганда. Бу инде әлбәттә үзенең ниндидер орлыгын салгандыр минем күңелемә дип уйлыйм мин. Ул теге без хәзер ирем белән дә шулай таныштык сәхнәдә. Мин әнисен уйнадым, ул минем улымны уйнады, шулай итеп таныштык, шулай итеп кавыштык. Минем кызым белән киявем дә сәхнәдә танышып, ул менә ниндидер традиция шикелле язмыш шулай дәвам итә. Матур язмыш, бәхетле язмыш. Аллага шөкер. Шулай булсын, рәхмәт, яме. Менә идеал итеп санаган һөнәри осталарыгыз бармы сезнең? Мин Лариса Рубальскийны бик яратам, язучылар арасыннан, хатын-кыз язучылар арасыннан. Аның яшәү рәвеше дә, фикерләве дә, җан халәте дә минем күңелем белән, җаным белән туры киләдер дип уйлыйм мин.
аның белән аралашкан вакытта да шундый фикердә калдым. Һәм аның иҗатын бик күзәтеп барам. Инде ират язучылардан мин бик яратам Кадир абыйны. Аның бик күп шигырьләрен яттан беләм. Мәдәният хезмәткәрләре арасыннан Гөлзада Мөхәммәтовна Рзаеваны бик үрнәк итеп куям үземә. Чөнки ул олы шәхес безнең дәвернең умыртка баган Чаллының тавышы. Чаллы мәдәниятенең нигезе умыртка баганасы дип әйтәсем килә минем. Менә шундый шәхесләр арасында яшәгәч, минем иҗатка да тәбиш шундыйдыр. Рәхмәт, я. Менә сезнең хәзер эшегез бик күп вакыт сөргән. Сез бәйрәмнәрнең гел үзәгендә буласыз. Менә сезнең шушы яшькә җитеп бәйрәмнең кунагы булганыгыз бармы? Күзәтүче булып, гади халык булып булырга туры килдеме сезгә бәйрәмнәрдә? Әлбәттә. Гади халык булып утырганда да мин икенче төрле карыйм бәйрәмнәргә. Бу җирем булай итсәм яхшырак булган булыр иде. Яки бик әйбәт ясадылар, мөмкин булмаган булыр иде бүтәнчә ясалган диген дип менә шундый күзлектән карап утырасың да бәйрәмнең үткәнен сизми дә каласың. Теге рәхәтләнеп, җәелеп, изрәп бәйрәм карау мөмкинлеге юк. Сездә холык фигыле. Ул канда җанда шундый. Шулай. Менә халык, Чаллы халкын сез гел менә шок катырып яшисез дисәм дә ялган булмас, чөнки нинди генә бәйрәмне алма, ул гел менә үзгә, ул бүтән үзгәлек белән. Инде безнең сабан туйларыбызга балык тотучылар да керде, сез бассейнда ясадыгыз, менә хәзерге көндә нинди өметләр, нинди хыяллар белән яшисез, Чаллыны нәрсә белән тагын шок катырмакчы буласыз? Минем Чаллыны шаккаттырыр яшем үтте инде. Шулай да мин Чаллы үзе мине шаккаттырып яши. Чөнки иң беренче Мөслим районыннан концерт белән килдек без 1 апрель көнне Чаллыга. Һәм бу шәһәр мине шаккаттырды. Бу шәһәрдәге атмосфера, яшәү мөхите, ул янып торган күзләр, сөйләшкән вакыттагы кешеләр белән аралашкан вакыттагы энергетика мин башка бер җирдә дә күргәнем булмады. Чаллы белән чагыштырганда мин 5 ел укыган Казан йоклаган шәһәр кебек тоелды миңа ул вакытта. Һәм минем хәләтемә туры килә торган шәһәр дип кабул иттем Чаллыны. Монда күчтек. Язмыш, бәхетле язмышым Чаллыга килгәндер дип уйлыйм. Чөнки Чаллыдагы энтузиазм, Чаллыдагы кебек үз-үзен бүтүнләйе белән эшенә биргән, тормышка биргән, тормышны яратып, үзенең эшенә ышанып, багланып яшәгән халык башка җирдә юктыр бәлки. Бәлки мин шушыны Чаллыны бик яратканга да шулайдыр. Шулай дип ышанып калабыз инде. Зәһра ханым, менә мин дә укыйм шигырьләр. Бик күпләр укыйлар, ләкин менә сезнең кебек җиренә җиткереп, сезнең тавыш үзенә бер төрле мелизмнар белән уйный шигырь укыганда, менә сезнең кебек укучы юктыр дип әйтәсем килә. Инде менә бүгенге кичәбездә сездән бер-ике шигырь укытып үтәсе килә. Рәхмәт итегез. Китапка кермәгәннәрнең Әйдәгез, китапка кермәгәннәрнең әлегә халык артка борылып кул изим, узганда калганнарга, адашкан мәхәббәтемә, яшьлектә сөйгән ярга, бик авыр булган чакларга, бәхетле мизгелләргә кул изим. Алар берсе дә миңа ят түгелләр. Артка борылып кул изим, үрләргә менгәч карап, түбәнгә төшә башласам, күрә алмам дим кабат. Яшәлгән һәр көн кадерле, үтелгән һәр бер юлым, күңелемне ярып чыккан һәр бер җырланган җырым, һәр туганым, һәр бер дустым, кадерле һәр танышым, артка борылып кул изим. Яңа җырлар
izli kelajakka borishim. Üşügen, bürüşken canım, kuşitken bir koş kübük. Uçlarına oğlanı sin, tanımını ürüp jılıp. Sina ışıklanayım eli salkın cilden, doğuldan. Şatlansın canım, üzine ışık urun tabudan. Kuşitken canımını görüp, ol eli uçlarına. Jılınsın canım, kış olsun, talpınıp ışarına. Tınlısı kileyni, şiiri dulkında firbelerimiz. Avırtudan göz yaşı damganda, hem korkudan yürek kısılganda, yakınımda halı dostlar barda, şuradagidey yalğız kalganda, kişiге görünür, kişi görür tilagin bulmaganda ko'ngilda, kişegi kaygının hasreti yürek tilse eğer bugün de, türüp algan şarasızlığından çıgar yollar eğer görmesen, qaysı yakatlarga bilmesen, ут yalkında bulsa yeneşen, gözünü yum, tiren itip sula, hem ayt öz-özüne, ardın mı? Arsan da tursin, otla, talpın, uç tübüne kısıp canını, barın jinip, bik kıyın bulsa da, tevge adım yosa bәxitke, sındı, ardı, bitti diyenlerini sen işitme. Bir yığılıp, qabat tura olgan, yığılmaganlardan güçlürek, bәxit üçün öz-özünü jinip, tevge adım yasau bik gerek. Менә шагыйрь чынлап та әгәр дә бер кешеннән килсә, ул бар галәмне җырлатып, биетеп, иҗатта яшәтер иде. Менә Зөләйха ханымның шигырьләрен укып сокланасың. Аның менә җитез, уңганлыгы һәр даим менә шигырьләрендә дә сизелә. Ул бит татар халкының менә кунакчыллыгы да бар анда. Аның менә миллизмнары да бар анда. Ул әле менә һәр бер кешегә рәхмәтле. Ул үзе беләсеме нәрсә ди? Мин бит бүләк алырга да тарсынмыйм ди. Әйе, чынлап та без барыбыз да бүләк алырга тарсынмыйбыз, ләкин ул шигъри юллар белән әйтә безгә. Менә ничекләр ди. Сез ничектер? Ә мин үзем бүләкләрне яратам. Бүләк алгач бик рәхәт. Әгәр уйлап карасаң, кешене бәхетле итү күңелле бит. Бик рәхәт. Ишетәсең җылы сүз, аласың күпме рәхәт. Чынлап та, инде менә бүгенге кичәбездә Зөләйха Мөхитовнаға тагын бер бүләк безнең. Бу инде җыр, үзенең җыры, безгә аны менә шәһәребезнең күренекле җырчысы Илгизәр Мортазин алып килгән. Рәхмәт. Илгизәр белән без бик иҗат аралашып яшибез. Һәм аның белән минем иҗаттан туган ниндидер җырлар башка бер кешенең җырларына да охшамаган, күтәренке рухлы. Менә һәрбер әтиемә башланган бер җырны Илгизәр әтием исән чагында безнең өйгә килеп беренче тапкыр башкарды. Һәм минем әтием күз яшьләре белән аны кочаклап, улым, мең рәхмәт, һәр вакыт җырлап яшә дип фатихасын биреп калдырган иде. Рәхмәт Илгизәр сиңа. Үзегезгә дә зур рәхмәт, хәерле көн, хөрмәтле дуслар, иҗатташлар. Зөләйха апа, рәхмәт инде. Бик хөрмәтле кешеләр, иҗат кешеләре, сезгә чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Иҗатка килгәндә без әле яшь идек, сезнең белән танышканда без бала чакта сез бар идегез. Нәрсән генә әйткәндә. Бик зур рәхмәт язмышыма, иҗаттар дусларга сезнең белән танышуыма. Али Әхмәт абый, шулай ук без бергә иҗат иттек, иҗат башын башладык. Без инде иң беренче Али Әхмәт абый белән башладык. 95-96 елларда. Аннан соң тора-бара сезнең белән таныштык. Һәм мин бик риза, шигырьләрегез
bik ciddi yerine yetkirip yazılgan Züleyha. Мен өзім де автор башқарушы olarak жарына жеріне жеткірге яратам. Шулай Құдай қошқандыр енді. Біз бірнеше матур жырлар ижад еттік. Алармен енді жыршыларыбыз, атқазанған артистларыбыз, һәм башқа шәһәребездә болған дошылар, жырлыйлар рәхәтләнеп. Бик рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге жырга килгәндә bu Рио мажор үзегез әйтсәгез дә була инде. Быел безнең республикабызның юбилей елы һәм шул нисбәттән без республикабызга мәдхия булырлык җыр иҗат итәргә тырыштык. Һәм ничек ничек барып чыкканы сезнең карамакка. Бер күпле җырлап карыйк әле. Мөмкин булса. Züleyha Hanım şiirlerine koyulmayınca o bütünde təbiğatga qoşur kişi. Onun hər bir təbiğat bolası onun qalamindən şiddə qalmay. O kubelek şiirində vardı. Kubelek, şeşekli yeşil bulun. O şimaliğında qonatlar itib kullandı.
Инде туган җирдә былай нәрсә былай ди. Һәммәсе дә җанга якын. Шул була бер туган җир. Туган җирнең һәр тарафы үзгә матур, яңа җырлый. Аның һәр бер шигыре җырлап тора. Нәкъ менә үзе кебек, үзе гел шат, гел көләч, гел мөлаем. Ул булган җирдә һәр вакытта да бәйрәм диясем килә минем. Зөләйха ханым, инде менә бүген без әкләрегез. Иң зур теләгем тормышны яратып, үзеңне яратып, тирә-як мөхитеңне яратып яшәргә тырышырга кирәктер. Чөнки яратмый үткән һәр бер көн юкка үткән көн ул. Ашаган ризыгыңны да, яшәгән мөхитеңне дә, аралашкан кешеләреңне дә яратып яшәргә кирәк. Менә шул вакытта тормышың да ямьле булыр, дип уйлыйм. Рәхмәт, яме. Чынлап та шулай булсын. Ару-талуны белми, иҗат итәбезнең Зөләйха ханым, мин Хаҗиба. Менә иҗади уңышлар гына телисе килә. Сезгә һәм дә камил акыл белән, шушы камил акылда сәламәтлек белән сезгә, туганнарыгыз, дусларыгыз, балалар, оныклар белән әле яшәргә дә, яшәргә насыйп булсын. Зөләйха ханымның үрнәк алып тормышның һәр мизгелен үзебезне менә яратып яшик диде. Аның бер шигъри юллары да бар. Ул булай ди: "Мин бәхетле, тормыш миңа гел җай гына килеп тора. Теләгән нәрсәне Раббым вакытында биреп тора. Һәр иртәне теләк телим, һәр кич шөкер итеп ятам. Бу тормышның һәр мизгелен һәм үземне бик яратам." Чынлап та, үзебезне, менә бу сүзләрне без кычкырып әйтергә кайсакта куркабыз да, ләкин куркырга кирәкми. Чынлап та үзебезне яратып, үзебезне хөрмәт итеп яшәгән вакытта гына дусларга да, туганнарга да өләшеп була бәхетне. Шуңа күрә бер-беребезне яратып, иҗат итеп, киләчәктә дә яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм дә киләсе очрашуларга кадәр без укучыларыбыз белән саулашабыз. Сау булыгыз.